Indi saat 1-mi? 1 bulamı? Mine bizim şehirde. Ha, şunda qaramasdan kişiler yürüyeli. Tını şişmasam. Atı gitip barasın şehrin üzerinde bir narsa söylep. Şunu kişiler tınlarga tırışalar. Ya yanında kelip akırışalar, bakırışalar. Senin tigi ihtibarın yoğalıp endi narsa aytırga bilimde tigi Urş aytmış nit разговоры. Сөйлеп нетесің енді. Аяқ өтіп кетейім әлі. Вот, шunda da qaramastан saat 1 buladır енді. Kişiler yürüyorlar. Ne qar yağa başladı. Mine bu bizim park, Жеңу parkı деп şuşunda yaz günü tau бар, mında bir Navruz ozgan bola. Şunda da men aytам, mine Гагаузияда мәселен ауылда видеоларын қарайым, алып тұрайын. Мен айтам, нешік қымашалайын мен анда халыққа, мен айтам, қарарға. Бірісі бір сөз айтпай қонақ деп. Амында мен енді ортада да тұрмайым. Тауының бір шетінде мініп кіне видео түсіріп жатасың, шunda келіп бірісі қышқара қымашалама мен қарарға шетке бар да азгіне. Кіші бит түсіріп бараны. Ол бит бейіп, ойнап, қоплап тұрмай. Екіншіден енді нәрсесі бар енді шunda. Кіші түсіріп жатаны керек деп. Мәселен, шунасын хатта келді де, міне шушындай тау шекілі. Тігі яқта мәселен. Тігі яқта. Шунасын нәрсе болды. Келді де бірісі. Әлі тігінде ме? Жоқ, шол жерде енді. Келді де, міне дей, қымашалайсың кішілерге нәрсе. Мен айтам, мен журналист, ветеран журналистики, шулай. Андай ат, ғафу етіңіз, мен дұрыс айтқан сөздер. Андай құрметлі кіші болғаш дейінде, уважаемый человек, алайса яры түсірді. Тек міне біраз ғана міне мұнда шитка бастан. Шулай яры мен айтам. Әлі мэрға айтесім келе, бер әлі мен зинхар бір қағаз беріңіз. Постоянный аккредитация тігі бүтін мәдени мероприятияларға имеш. Курсында шул қағазды тігі әлі собачье сердце айта бит. Ну дайте такую бумагу, чтобы железным на самый шул шекілі. Айтырсың сендей, алар шитка шигінде қора. Ана барған ем хатта айтмайм енді бір милләтіне. Ол қазір ол милләт енді дұшман етіп санылар аны. Өз аңладығыз енді сіз ақылды кішілер. Бардым шunda төбетей киіп. Ол көріп тұра. Ол халықның бәйрәміне келдім ал. Шул музыкаль түркім жыршылар, шул не, шуларның төбетей келген, татар келген. Сіздің бәйрәміңізге видео түсірге көрініп тұра. Бірісі бәйленді қымашалайсың деп. Шынасын екіншісі başından de tübeteyini kurdu şapkı sinemedi şapkı. Tatarstan'da yaşap ayırmasında görmeyken şapkı bilen tübeteyiniymiş. Yatı var mı yok mu? Men indi şolanmasa az. Aşum keldi de пастух перед баранами шапку не снимает dedim. Папаху не снимает dedim. Имеш бәйленіп ята tübeteyini sal деп. Hatta bir pedinstitutta da bir milletin etmeyeyim. Ул айта башласа, қазір милләт ара дұшманлық тудыра деп әлі нәрсе кетелер. Қазір шундай қатлаулы вақыт, шундай нишка мезгіллер ол. Мен айта, нек сен анда де институтта мында төбетей башында шапка кие берсін. Айтам, бізде шулай керек татарда. Нешік яратмай, нешік ашу келе. Мен айтам, енді шит аларының түп аларының өлкәләрендә яшәсәң, ничек сине рәнҗетеп, ничек бәйләнеп мыскыллар үзеңнең татар илеңдә. Монда институт ректоры татарлар эшли. Син инде газетта эшләп, белеп тора журналистиканы татар журналисты. Шунда бәйләнеп без культур дип тотына. Берсәле мин базар директорында утырганы, берсе урынбасары булып бирде. Кірді да, мен аяқларыны тігейінді орындыққа отырдым. Мен хатта редакцияда да, мәселен, планеркада орындыққа шулай аяқларын бүгіп отырадырым.
Çünkü biz sәкедә утырадыр шулай. Депутат чагымда аякларым шулай итеп утырады, өстәл астында күренми бит менә. Инде монда да мин шул утырам кабинетта, директорның кабинетында, базарның аякларым шулай бу. Кирде дә сядь по-человечески дип, нәрсә дип. Мен әйтәм, у нас по-человечески менә шулай утырырга кирәк. Тотынды, алар уйлыйлар. Бу имеш нәрсә күргәнсезлек, инде бескультури, тотыналар бер нәрсә. Инде сезнең милли ниләрегез буенча, гадәтегез буенча менә бу имеш культурны, а калганнары бескультури имеш. Ну яри, бара-бара инде арак эчмәсәң бескультури дип тотыналармы? Берсе миңа бәйләнәдер. Шул мин әйтәм, ник бәйләнергә мен әйтәм? Эчмәгән кешегә. Әни мәрхүм рөхсәт булса әйтәдер. Эчмәсәң йыгып көчләп берсе дә эшертми. Ну, хак сүзе, ну шундай дәс килә. Шулай бәйләнәләр, хатта. Ну, син инде нәрсә эчсәң эш. Хатта син аны теләсәң, астагфирулла, аны сидикне алда эш, мин сиңа каршы түгел. Күпме телисең эш, мин бит каршы түгел. Юк, бәйләнергә кирәк. Менә син ник эчмисең, ник эчмисең дип. Мине бергә эшләгән малай, атасы черкес, анасы инде ушы. Беләсең инде милләт. Бездә атылар инде хөкүмәтне оештыручы милләт дип. Шул инде миңа килде дә, мен кунакның күңеле булсын дип салып куйдым анарга. Ул миңа теге мин бик алай эчмәгәнгә эчә белмисең дип тотынды бәйләнеп. Мен әйтәм, Женя, син аны дөрес әйтмисең. Эчә белми торган кешене ул теге артык эчкәнне әйтәләр. Ә мен әйтәм, бигрәктән ас кагылмыйм да. Ул дөрес әйтмисең. Шуннан соң инде сөйләдем инде бер. Журналистларның корылтайы съезды булды, 100 еллыгынамы Татарстан журналистларының багышланган оешуына. Шунда кайтып киләс Казаннан. Теге эчми, теге шикар ширин ләктергән дә инде хәзер ярамый. Мин тоттым аны үртәргә. Женя, чё, пить не умеешь, әйтәм? Пить не умеешь дип тегене. Ник менә кешегә бәйләнеп, кеше аунап эчеп ятсын дип нитәләр. Мәсәлән, теге мәрхүм Куда безнең, ул теге органнарда эшләде инде. Шундый нәрсә сер органда инде беләсез инде, аңлыйсыз инде. Шунда полковник в отставке инде былтырмы китеп калды дөньяны ташлап, не рөхсәт булсын диләр инде. Шул огородка бардык, Одессадан әле вафат булды инде былтыр, февралендә бер абыем, шуның кияүе. Шунын сат огород дип, дачамы дип шунда ял итәбез. Алар имеш Куда эчә, алар бит шул теге кем ярата эчәргә. Ул әйтә, барганда мин инем белән менә ди төнне уянып китәм, юк ди, мин анда керәм дә шул кухняга ди, шунда ди бер җип бәрәм дә ди, шунда караватка ятып йоклыйм ди. Нә ди? Шул инде бәйләнеп ятам я. Тегеләр бәйләнми иде. Әс эчкәнгә теге ихтибар иттеләр. Одессадан җиңги белән абыем мәрхүм. Мин әйтәм, мин җитә шул хәтле, җитә, миңа кирәкми артык. Теге Куда мәрхүм инде ничек нитергә, үртәргә туры әйтәме бит рәнҗитә. Менә ди бер кеше ди әйтә, миңа бер 5 грамм салыгыз әле. Ник исермисез бит? Юк, мен ди булай да ди дурак ди. Артык исе килсен димеш нәрсә, мен булай да дурак имеш. Ис килсен дип. Менә шуны әйтәс килә. Эчкән кеше, кайсы вакытта эчмәгән кешене хайван дип мен әлтеге Казакстанда хәзер инде юк, Тургай өлкәсе бар. Аркалыкта эшләгәндә Куликов дигән мәдәният бүлеге мөдире миңа әйтәдер, син эчмисең, я син хәйләкәр, хитрый, я син ахмак ди, дурак димеш. Мен әйтәм, менә синең логика кызык икән. Эчәргә тиеш кеше. Менә вакыт бетмиме, карыйм да торам бер чылып. Әйе, бар икән аз гына тик. Шулай дәс килә. Менә алар күбәйгәч, менә бәйләнергә яраталар. Кеше эчмәсә, ни сокланырга кирәк. Мин беләсезме, җәмәгать? Бала чакта, яшь үсмер чагымда, гел мин аны шул китаплар укып нитәдерим, шул аракы нәрсә тәмәке зыян турдан. Инде бер автобуста китеп барам, бер урыс малае, мин гомеремдә бер эчмәдем ди. Мин улап торам, менә күрдем, кемдер мактана, мин әз эчәм ди. Урыс малае булып гомеремдә ди, мин бер кашан эчмәдем ди. Яри, үзегездә исән сау булыгыз, сакланыгыз.